إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Аллаһ Тәгалә мөэминнәрне фикерләргә һәм табигать үзгәрешләреннән үзләренә гыйбрәт дәресләр алырга чакырды. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار диде. Аллаһ Тәгалә көнне төнне белән, төнне көне белән алмаштыра һәм монда бу үзгәрештә акыл ияләре өчен гыйбрәт бар. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте: "Аллазина язкуруна Аллаһа кыяман ва куудан ва аля җунубихим". Алар акыл ияләре Аллаһ Тәгаләне баскан, утырган, яннарына яткан хәлдә искә төшерәләр. Җир һәм күкләрнең төзелеше хакында акылларын эшләтеп фикерләрен йөртәләр. И Раббыбыз, бу төзелешне син максатсыз бушка гына төземәдең дип әйтәләр. Ягъни үзләренә гыйбрәт алалар, дәрес алалар. Һәм без дә бу кызулыктан дәрес алыйк. Кызу көннәр килде, эссе көннәр килде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бу хадис Имам Муслим җыентыгында килә. Аль-Микдад ибн Асвад исемле сахабадан, Аллаһ аннан разый булсын. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار الميل. Кыямәт көнендә кояш халыкка, кешеләргә, җеннәргә бер мильгә якынлашачак. Бик якын булачак. Һәм кешегә, кешенең тәненә бу кызулыкны чыдарлык тән биреләчәк. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәвам итеп әйтә: "Фаякуну an-насу аля кадри а'малихим мин ал-арак". Һәм кешеләр гамәлләренә карата кара карап батачак үзләренең тирләренә. Кайбер кешенең тире, чыккан тире тубыгына хәтлек җитәчәк. Кайбер кешенең тезенә хәтлек, кайбер кешенең биленә хәтлек. Ва минхум ман юлҗимуху ал-араку илҗаман. Ә кемнедер тир йөгәнләячәк. Ягъни авызына хәтлек җитәчәк. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу сүзләрне әйтеп авызына күрсәтте. Шулай ук Имам Бухари рахимахуллах җыентыгында килә Абу Хайр, Абу Хурайра исемле сахабадан, Аллаһ аннан разый булсын: "Анна Расулаллахи саллаллаһу алейхи ва саллям قال: يعرق الناس يوم القيامة حتى يذهب عرقهم في الأرض 70 ذراعا ويلجمهم حتى يبلغ آذانهم". Тир ничек әүвәлге хадистә белдек, тир кайбер кешеләрнең тубыгына, кайбер кешеләрнең тезләренә, шулай ук тир аска да китәчәк. Кыямәт көнендә кешеләрнең тире чыгачак һәм ул 70 терсәккә җиргә сеңәчәк диде. 70 терсәккә җиргә сеңәчәк. Һәм кайбер кешеләрнең колакларына хәтлек җитәчәк диде. Ягъни бу көннәрне без тирлибез һәм менә бу кыямәт көнендә булган мәхшәрне, кыямәт көнендә булган җыелышны искә төшерик. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бу хадис Бухари һәм Муслим җыентыгында килә, Абу Хурайрадан тапшырыла, Аллаһ аннан разый булсын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Иштакатин нару иля раббиха. Фақалат рабби акала ба'ди ба'да. فأذن لها بنفسين نفس في الشتاء ونفس في الصيف. Җәһәннәм уты Раббысына зарланды. Һәм зарланып әйтте, минең бер өлешем икенче өлешемне ашый, кызулыктан. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа ике сулышны рөхсәт итте. Ике тапкыр сулыш алырга рөхсәт итте. Бер тапкыр җәй көне, бер тапкыр кыш көне. Һәм әйтте, әгәр дә җәй көне иң эссе көн булса, ул менә шул сулыш, җәһәннәм сулышы диде. Һәм кыш көне, әгәр дә иң салкын көн булса, ул менә шул җәһәннәм үзенең суыклыгын чыгара. Ягъни җәһәннәмдә кызу җирләр бар, һәм җәһәннәмдә салкын җирләр бар. Һәм җәһәннәм үзенә җиңеллек китерер өчен Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән менә шул сулышлар ала. Һәм Абу Хурайрадан тапшырыла, Аллаһ аннан разый булсын, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иза иштаддал харру фа абриду бис-сала, фа инна шиддатал харри мин файхи җәһәннәм." Әгәр дә кызулык нык булса, намазны кичектерегез әз генә, диде. Ягъни вакытын, вакытыннан чыгармыйча әз генә кичектерегез, суытыгыз. Дөреслектә җәйнең кызулыгы, нык кызулыгы ул инде җәһәннәм сулышыннан диде. Кайбер кешеләр бу хадисләргә каршылык күрсәтәләр һәм әйтәләр, җәй кызулыгы һәм кыш суыклыгы ул планетаның йөрүенә карап диде, дип әйтәләр. Ләкин инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадисләрдә моңар каршы килми. Ул әйтми, җәй килә җәһәннәм сулышы өчен, һәм әйтми, кыш килә җәһәннәм сулышы өчен. Ләкин әйтә, кайчан кызу көн була, Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирә җәһәннәмгә үзенең кызулыгын чыгарырга. Һәм кайчан кышның иң суык вакыты була, Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә җәһәннәмгә үзенең суыклыгын чыгарырга. Суыклыгы турында кайбер табигыйннардан шундый әсәрләр килә. Ибн Аббастан тапшырыла, Ястагису әһлен нари мин аль-харри фаюгасуна бирихил барида. Җәһәннәмдәге кешеләр Раббыларыннан кызулыктан, җәһәннәм кызулыгыннан ярдәм сораячаклар. Һәм аларга салкын җил җибәреләчәк. Ул җилдән сөякләре ватылачак. Ул җирдән сөякләре ватылачак. Шундый салкын булачак, ул җирдән сөякләре ватылачак һәм алар шунда ук кире кызулыкны сорый башлаячаклар, диде. Дип әйтә Ибн Аббас. Шулай ук Абдул-Малик ибн Умайрдан тапшырыла, ул әйтә, «Балагани анна ахлан нари ясалуна хазинаха ан юхриджахум иля хаббаниха. Фа ахраджахум факаталахумул бард». Җәһәннәмдәге кешеләр җәһәннәм сакчысыннан суыклыкка чыгаруны сораячаклар. Һәм җәһәннәм сакчысы чыгарачак аларны, ләкин ул суыклыктан алар шунда ук үләчәкләр. Хәтта үлгәч тә, ягъни үлем булмаячак, ягъни үлем хәленә җиткәч тә алар кире җәһәннәмгә керәчәкләр, шул суыклыктан куркып. Шулай ук Ибн Аббастан тапшырыла, ул әйтә иде, инна фи җәһәннәмә бардын. Дөреслектә җәһәннәмдә суыклык бар. Һәм ул замһарир дип атала. Ул суыклыктан кешенең ите төшәчәк диде, катып төшәчәк. Һәм алар кире җәһәннәм утына шул суыклыктан качып керәчәкләр. Һәм искә төшерергә кирәк безгә җәһәннәм уты ул дөнья уты сыман түгел. Вакалу ла танфиру фил хар, кул нару җәһәннәмә ашадду харра лау кану яфкахун. Аллаһ Тәгалә мунафиклар турында әйтә, алар бер-берсенә бу кызу көндә сугышка барып йөрмәгез, ягъни Табук сугышы турында бара, диделәр. Шуның белән бер-берсен юаттылар, кызу көнне гамәл изгелек кылмагыз, дип. Сакланыгыз кызулыктан. Син аларга әйт, җәһәннәм уты тагын да эссерәк, дип. Җәһәннәм уты бу дөнья эсселегеннән дә тагын да эссерәк. Моны ләкин алар моны аңламыйлар. Аңласалар, бүтән фикердә булырлар иде. Кызулык, эсселек тоткармас иде аларны изге гамәлләрдән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә моның хакында Бухари һәм Муслим җыентыгында килә Абу Хурайрадан قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ناركم جزء من سبعين جزءا من النار جهنم قيل يا رسول الله إن كانت لكافية قال فضلت عليهن بتسعة وستين جزءا Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, җәһәннәм уты, җәннәт, дөнья уты, дөнья уты ул җәһәннәм утына караганда 70-тән бер өлеш кенә диде. 70-тән бер өлеш кенә диде. Һәм сәхабәләр аптырап әйттеләр, гаҗәпләнеп, Я Аллаһның илчесе, бу, бу дөнья уты да җитәр иде кешене газаплар өчен. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, монда Аллаһ Тәгаләнең хикмәте бар. Һәм шуңар ул 69-га 69 өлешкә өстенрәк диде. Бер хадистә 70-кә өстенрәк, икенче хадискә 100-гә өстенрәк. Бу инде ниндидер санны билгеләр өчен түгел, ә инде катылыгын күрсәтер өчен. Ничек инде кешеләр әйтәләр, мин сиңа 100 тапкыр әйттем. 100 тапкыр әйтмәсә дә. Шулай ук гарәп, гарәп телендә дә шундый әйтелеш бар. Ягъни 70 тапкыр, 70-кә тапкыр, 100-гә тапкыр. Ягъни санны билгеләр өчен түгел, ә инде ныклыкны, катылыкны билгеләр өчен, күплекне билгеләр өчен. Һәм ул ут дөнья уты сыман түгел, ул кап-кара, дегет сыман. Дегть. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, "Тахсабуна анна нара җәһәннәм мисла нарикум хазихи хия ашадду савадан минал кар." Сез җәһәннәм утын дөнья уты сыман уйлыйсыз, ләкин ул дегет сыман диде. Кап-кара. Ягъни башта дөнья уты сыман иде, аннары соң инде кыздырылгач, кыздырылган саен ул менә шундый каралык төсенә килде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва асхабу шимали ма асхабу шимал" җәһәннәм җәһәннәмгә керә торган кешеләр турында ва сул тараф кешеләре. Ул сул тарафларның хәле нинди яман, нинди авыр. Фи самумин ва хамим. Алар эссе җилдә пешерә торган җилдә ва кайнар суда. Ягъни хәтта җил килде дип үзләренә җиңеллек таба алмыйлар. Һәм сусап үзләрен суыта алмыйлар су белән. Алар эссе җилдә ва кайнар суда. Фи зиллин мин яхмум. Яхмум, ягъни төтеннән булган күләгәдә. Ул күләгә салкынча да түгел, һәм манзары да матур түгел. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өндәде күп истигъфар кылырга һәм җәһәннәм утыннан сыенырга. Әнәс ибн Маликтән тапшырыла, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ман сәәлә Аллаһул җәннәтә саласа марратин калат калатил җәннәту Аллаһумма адхилхул җәннә." Кем Аллаһтан җәннәткә җәннәтне, кем Аллаһ Тәгаләдән җәннәтне өч тапкыр сораса, бер-бер артлы. Я Аллаһ Тәгалә, миңа җәннәтне бир. Я Аллаһ Тәгалә, мине җәннәткә кер. Я Аллаһ Тәгалә, мине җәннәткә кер дип, җәннәт әйтәчәк, я Аллаһ Тәгалә, алны җәннәткә керт дип. Ва ман истажара минан нари саласа марратин قالت النار اللهم أجره من النار. Ә кем инде Аллаһ Тәгалә өч тапкыр, Аллаһ Тәгаләгә өч тапкыр җәһәннәм утыннан сыенса, Я Аллаһ Тәгалә, мине җәһәннәм утыннан сакла. Я Аллаһ Тәгалә, мине җәһәннәм утыннан сакла дип өч тапкыр әйтсә, ут җәһәннәм уты әйтәчәк, Аллаһума аҗирху минәннар. Я Аллаһ Тәгалә, аны җәһәннәм утыннан сакла дип. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өнди монда күп тапкыр җәһәннәм утыннан сакларга һәм җәннәтне сорарга. Һәм бу мөминнәрнең, рахманнарның сыйфатлары, рахманның колларының сыйфатлары. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Алар Рахманның коллары. Әйтәләр, я Раббыбыз, безне җәһәннәм утыннан сакла. Дөреслектә аның уты тиешле. Дөреслектә ул кайтыр урыны кебек, торак урыны кебек иң яман урын, диде. Шулай ук Абу Хурайрадан тапшырыла, тапшырыла пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешедән сорады. Намазыңда нәрсә нәрсәне сорыйсың Аллаһ Тәгаләдән? Һәм ул әйтте, тәшәһүдтә булганда Аллаһ Тәгаләдән җәннәтне сорыйм һәм җәһәннәмнән сыенамын. Һәм сезнең, синең һәм Муазның, ягъни Муаз ибн Җәбелнең, Аллаһ аннан разый булсын, пышылдавын аңламыйм, диде. Ягъни нәрсә сез пышылдап утырасыз тәшәһүдтә, мин аңламыйм, диде. Ягъни ишетмим, белмим. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, без моның турында шулай ук пышылдап утырабыз, диде тәшәһүдтә. Ягъни шулай ук җәһәннәм утыннан сыенабыз һәм җәннәтне сорыйбыз, дип. Икенче сахабәләр бер-берсен өндиләр иде һәм үзләре шундый кызу эссе көннәрдә ураза тоталар иде. Тырышалар инде шундый кызу көннәрдә ураза тотырга. Абу Дардадан тапшырыла, Аллаһ аннан разый булсын. Ул еш кына әйтә иде: "Суму яуман шадидан харруху лихарри яумин нушур". Кыямәт көннең эсселлеген чыдар өчен кызу эссе көннәрне ураза тотыгыз. Һәм кабернең төнендә рәхәтлек күрер өчен төннә намаз укыгыз, диде, дип әйтә иде. Васаллу ракаатайни фи заламатил ләйли ли заламатил кубур, диде, диде. Кабернең караңгылыгын бетерер өчен караңгылыкта намаз укыгыз. Кыямәт көннең эсселеген чыдар өчен эссе көннәрне, кызу көннәрне ураза тотыгыз, дип әйтә иде. Шулай ук садака бирү, садака бирергә тырышыгыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Саунаббиука би абваби минал хайр, ас-саумул джунна ва садакату тутфиул хатиата кама ютфиул маун нар". Мин сиңа изгелекләрнең ишеген әйтәчәкмен, диде. Дөреслектә ураза ул калкан. Ягъни кешене фитнәләрдән, кешене гөнаһлардан саклый. Бер сәбәп булып тора. Һәм садака, садака, ягъни бүтән кешеләргә изгелек ирештерү. Бүтән кешеләргә ярдәм итү. Акчалата гына түгел, ә бәлки гомумән ярдәм итү. Өммәткә ярдәм итү. Өммәт эшләре шәхси эшләргә карата әҗерлерәк. Ва садакату тутфиул хатиата кама ютфиул маун нар. Һәм садака гөнаһларны сүндерә. Чөнки гөнаһлар ул утын җәһәннәм өчен. Һәм садака, ягъни изгелек эшләү, эшләү бүтән кешеләргә. Ул менә шул хаталарны сүндерә, ничек су утны сүндергән сыман, диде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бу Укба ибн Амир исемле сахабадан, Аллаһ аннан разый булсын, тапшырыла: Куллу куллу мриин фи зилли садакатихи хатта юкда бәйнән нас. Кыямәт көнендә кешеләргә каза кылганда, ягъни суд булганда, Хисап булганда, кеше үзенең садакасының күләгәсе астында булачак, диде. Ягъни күләгә яхшы, зур, суык булсын өчен садаканы күп эшләгез, дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өнди. Һәм ахырда әйтәсем килә, бу эсселлекне сүгергә ярамый. Әйе, ул эсселлекне авыр дип әйтергә була. Әни нык эссе булды дип, ардым дип, ләкин сүгергә, ләгънәт кылырга рөхсәт ителми. Моңар дәлил Аллаһ Тәгалә әйтә: "Юзини ибну Адам ясуббу дахр". Адәм баласы мине сүгә ди. Ул вакытны вакытны сүгеп. Ә мин вакытны бар итүче. Ничек шулай ук Аллаһ Тәгалә җәйне бар итүче, шулай ук Аллаһ Тәгалә кышны бар итүче, шулай ук ул җәйнең эсселеген бар итүче. Ва анна дахру биядил амр укаллибу ләйла ван нахар. Һәм мин вакыт, ягъни мин вакытны бар итүче. Әгәр дә син вакытны ләгънәт кыласың, вакытны сүгәсең икән, бу очракта Аллаһ Тәгаләне бар итүчесен сүккән мусульман буласың. Дөреслектә мин төнне һәм көнне алмаштырып торам, диде. Әни, бу эш минем кулымда, диде. Мин аны эшлим, диде. Мин әмер бирдем моңар, диде. Шуңар рөхсәт ителми, бәлки бу көферлеккә дә китерә ала бу эш. Һәм Ибн Аббастан тапшырыла, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иннаху ман лa'ана шай'ан лайса лаху би ахлин раджаат лa'нату алейхи". Әгәр дә берәр кеше берәр нәрсәне, берәр кемне хаксыз ләгънәт кылса, ләгънәте үзенә кайтачак, диде. Әгәр дә берәр кем хаксыз берәр нәрсәне, ягъни берәр кемне яки берәр кемне хаксыз ләгънәт кылса, ләгънәте үзенә кайтачак. Шуңар эссе булса да сабыр кылыгыз. Авыр дип әйтегез, ләкин сүкмәгез. Ләгънәт кылмагыз бу эсселекне. Бу Аллаһ Тәгаләнең әмере белән. أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.